Хәерле сәгатьләр, мөселман кардәшләр! Бүген кояш баегач, Бәраәт кичәсе башлана. Бу гөнаһлардан котылу, бәхет һәм иминлек кичәсе. Төрле уңышлар, изгелекләр керә торган кичә булып санала. Шушы көнне Аллаһы Тәгалә һәр кешенең язмышын билдәли. Бу көнне кешеләрнең бер еллык бәхет-сәгадәтләре билгеләнеп куела. Бу кичәдә мәрхүмнәрнең гөнаһларын кичерүне сорап догалар укыла, мохтаҗларга сәдака өләшелә. Бу кичне гыйбадәттә Коръән укып, намазлар укып үткәрелә. Бәраәт догасы. Әй Аллаһым, әгәр мине бәхетсез итеп, исемемне бәхетсезләр дәфтәренә язган булсаң, аны сөртеп юк ит һәм бәхетлеләр дәфтәренә яз. Әгәр мине бәхетлеләрдән итеп исемемне бәхетлеләр дәфтәренә язган булсаң, әлеге язуны беркайчан да җуелмый торган ит. Чынлыкта, син Коръән Кәримеңдә Аллаһ Тәгалә нәрсәне теләсә, Ләүхул Мәхфүздән шуны сөртер, юк итер, теләгәнен истә калдырыр, җуелмаслык итәр дип әйтәсең. Бәраәт кичәсе мөбарәк булсын! Аллаһы Тәгалә шушы кичә хөрмәтенә бар гаиләгезне исәнлек-иминлектә насыйп итсен. Башланган сугышлар бетеп, тынычлыкта яшәргә насыйп итсен. Амин.